Безнең төшерү төркемен Сәфәровлар бик дулкынланып каршы алды. Танышуны хуҗалыктан башладык. Гаиләнең маллары шактый. 3 сыер, 2 бозау, 3 үгез, 16 сарык һәм 30 бройлер чеби. 10 ел элек Нариман әфәнде һәм Рәсилә ханым дәүләт хезмәтеннән китеп үзләре өчен эшли башлый. Йомырка, сөт, май, ит гаиләгә дә җитә, сатуга да җибәрелә. Без Краснофимдә сату итәбез. Безнең определенный клиентлар, бөтен определенный точка. Ялкырга вакыт юк безнең. Ялкыш дигәнгә мин ышанмыйм ул. Өйдә дә вакыт җитә, бакчама да җитә. Клубка да йөрим, танцыга, группада йөрим. Бөтен нәрсәгә җитешәм. Балаларны да карауда. Бөтен нәрсәгә җитешәбез. Иртәдән кичкә хәтле йөгерәсең. Зато всегда сыты. Уллары Җәмил дә әти-әнисеннән калышмый, хуҗалык эшенең күп өлеше аның өстендә. Хезмәттә кул кеше дә кирәк кайчак. Хәер, Җәмил буш вакытында штанга һәм гер күтәрергә ярата. Балалар йортыннан алганда Җәмилгә 8 яшь була. Рәсилә белән Нариманның кавышуына ул вакытта 13 ел. Икесе өчен дә бу икенче никах. Ирнең беренче хатыны җир куенында, олы малае Резван да күптән аның белән яшәми. Ике генә нишләп ятык? Ике генә нишләп ятык? Безнең Резван 14 яшьтән чыгып китте. Чаллыда мәдрәсә бетте. 3 елда укыды. Аннан кайтты да техникум, аграрный колледжга китте, тоже механика укып чыкты. Үйдә ике үләкне нишләп ятык? Аны бар, Җәмилне бар банда. Татарча исем куштык та. Татар үзе әйтмеш. Бац и татарин. Җәмил сүзләренчә, булачак әти-әнисе һәм олы абыйсы Резван башта аңа бик озын буйлы булып күренгән. Татар телен авыр һәм аңлаешсыз тел дип кабул иткән. Беренче класска киттем, анда укырга башландым. Анда татарский язык укыдым, татарская литератураны. Но әле авыр булган. Арта 3-4 класска анда все булды. Әле беләм анда ничек дип сөйләшергә, язарга. Анда биш алнадым инде, алнаттым үзем. Все. Так вот научился вот. Роднее все становились, роднее. Сейчас вот как-то даже не могу сказать то, что приемный. Вот моя семья, вот и все. Так что не там, не те родители, которые тебя родили, а вот те, которые тебя воспитывают. Аларга вот бик зур рәхмәт әйтәм. 2 ел элек Сәфәровларның йорты яна, бары тик тәрәзәсе урамга карап торган дивары гына басып калган. Җәмил ул вакытта балигъ булмаган малай, социаль яклау бүлеге аны кире балалар йортына җибәрмәкче була. Тик Сәфәровлар теше тырнагы белән каршы төшә. Сыер һәм үгезләрен сатып, туганнары һәм күршеләре ярдәмендә 2 ай эчендә йорт торгызалар. Тавышы бар. Яны белмәгән. Нариман Сәфәровка әтисеннән ук калган борынгы гармун янгында зыян күрми. Коръән китабының сакланып калуы да мөгъҗизага тиң. Моны символик мәгънәгә ия дип саный Сәфәровлар. Акча һәм милекне эшләп алып була, ә хәтер, ышаныч һәм мәхәббәт мәңгелек диләр. Эльвира Хөснетдинова, Альфия Габдушева, Татарлар, Свердловск өлкәсе.